Америка, минем әйтәм, точно театр артисты буласым килә. Мин үзем дә артык теге чәчрәп тормыйдым элек. Элек бик Хәзер карап сезгә вәди әйтмәсәң. Алло, мин театрда әле. Йылмаймый да, сөйләшми дә, йөрми дә. Кайнар сәлам барыгызга да. Бу Димәк дип аталган подкастның чираттагы чыгарылышы һәм аның алып баручысы мин Илүзә Касыймова. Бүген бездә кунакта иң кызыклы, хис кичерешләргә бай һөнәр ияләренең берсе Кәрим Тинчурин исемендәге татар драма һәм комедия театрының актрисасы Резидә Сәләхова. Сәлам барыгызга да, хәерле көн Илүзә, сәлам барыгызга да. Ничек хәлләрең дип сорыйг инде. Әйбәт, Аллага шөкер хәлләр. Әйдә башта сөйләшеп куйык, сез дип эндәшергәме, син дипме? Мин үзем генә килдем бит. Юк, син диген. Беләсеңме, театрга эшкә урнашкач, олы артисткалар Роза апа Хәбибрахмановалар, Ислам апа Мәхмүтовалар урыннары җәннәттә булсын инде. Сез дип сөйләшәбез инде. Тере легендалар бит инде, хөрмәт иткән артистларыбыз. Шунда алар әйттеләр. Якын итсәң безне син дип эндәш. Әгәр якын итмисең икән, сез дип дәвам итәрсең. Шуннан без сингә күчтек. Шуңа күрә әйдә бер-беребезгә син дип эндәшик. Моның бер нәрсәсе дә юк. Син дип эндәшәбез алайса. Һәм беренче сорауларның берсе, иң беренче булып театр белән кайчан таныштың? Һәм ни өчен нәкъ менә Кәрим Тинчурин исемендәге театрны сайларга булдың эш урыны итеп? Башта инде ничек итеп әлеге һөнәргә килүем турында сөйлим. Мин кичкенәдән актриса булырга хыялландым дип әйтә алмыйм. Андыйлардан түгелмен. Ләкин шулай да кичкенәдән спектакльләр карап үстек. Әле бик кичкенә вакытымнан, кичкенә вакытта әти безне Шамил Фәрхетдиновның ниндидер бер әкиятенә алып барды үзебезнең театрга, Тинчурин театрына. Шуннан бер генә элемент, менә бер генә сүрәт истә калган. Ниндидер бер зур колаклы герой идәндә аркасына тәгәрәп ята һәм аяклары, куллары белән чәбәкли. Менә бөтен әкияттән шундый бер сүрәт калган. Мин ул вакытта бик кичкенә булганмындыр инде, хәтта мәктәп баласы да булмаганмындыр. Мәктәп чорыннан истә калган спектакль, ул Камал театрына бардык без дусларыбыз белән. Изләдем бәгърем сине дигән спектакль Туфан абыйның инвалидлар турында, ике инвалид яшь йөрәкнең мәхәббәте турында. Шундый тәэсирләнгән идем шул вакытта. Ләкин анда да әле артистка булам дигән фикер, хыял барлыкка килмәде. Ләкин шул вакытта ук инде театр дөньясына битараф түгел идем. Мин кичкенә класста идем әле ул вакытта, ләкин шул изләдем бәгърем сине спектакленең эченә кирип китеп, йылый кораганым исемдә. Бераздан инде чапты атым Казанга, әниләр белән һәм башка Тинчурин театрына Гайфи бабай Илән давай дигән спектакльгә барганыбызны да хәтерлим. Аннан соң инде ничәдер ел, 10 ничә ел узгач, мин әлеге спектакльдә үзем уйный башладым. Менә шундый кызык фактлар. Инде ни өчен нәкъ менә театр артисты булырга теләдем һәм кайчан әлеге фикергә килдем дигән сорауга булай дип җавап бирер идем. 9нчы сыйныфны тәмамлар алдыннан үземә әйтәм, мин 9дан соң китәм дигән карарга килдем. Гәрчә гимназия бездә инде китмә, кал, әйдә аннары 11-не тәмамла инде дип үгетләсәләр дә, мин инде китәргә карар кылдым. Ни өчен? БДИдан курыкканга күрәме? Әллә ул вакытта БДИ юк әле ул вакытта. Менә бәлки минем классташларыма беренче ел эләктем икән, эләкмәдем икән, хәтерләмим, ләкин мин мәктәптән киткәндә әле бернинди БДИлар, егылар бер нәрсә юк. Һәм мин 5-легә генә укучы бала буларак, мин инде алай имтиханнан куркып тормас идем дип уйлыйм. Сәбәбе ул түгел иде. Ләкин ничектер инде үземә шундый карар кылдым. Мин үземә максат куям икән, әйтеп куям икән, менә шулай булачак, менә башкача булмаячак дип. Димәк, мин аны тормышка ашырам. 9дан соң китергә булдым. Әйе, ул ниндидер иҗат белән бәйле профессия иде. Музыка училищесына кирикмәлләр дип уйладык. Чөнки мин беренче сыйныфтан музыка мәктәбендә укыдым, фортепиано классы буенча. Анда бит инде параллель музыка әдәбияты, сольфеджио, вокал, ансамбль, хор, безнең 5 кыздан тора торган ансамблебез бар иде. Инеш дигән, без инде шәһәр чараларында һәр даим җырлый идек. Үземне инде вокалист дип санамасам да, мин бер заман 9нчы сыйныфны тәмамлаганда музыка училищесына керергә карар кылдым. Әни белән сөйләштек. Хоровое дирижирование дигән факультет бар икән. Билгеле инде мин ялгыз җырлау факультетына керә алмыйм. Аның кадәр инде минем теге вокал ниләрем юк. Сәләтем дим инде. Шуңа күрә хоровое дирижирование дигән факультетка керергә карар кылдык. Әни белән бардык, белештек, имтиханнарны белештек. Инде менә әзерләү курсларына йөри башлыйм дигәндә генә мин театрыбыз артисты, Татарстанның халык артисты Илгизәр Хәсәнов белән таныштым. Ул мине шигырь сөйләүчеләр конкурсына әзерләде.
районда беренчелекне яуладым да шәһәргә үттем һәм шул вакытта мине әзерләгәндә Илгизәр абый әйтә: "Бала, менә быел театр училищесына безнең ул вакыттагы Тинчурин театрының баш режиссеры Рәшит Заһидуллин курс җыя. Керәсең килмиме? Синдә бар ниндидер сәләт ди, инде үзеңне сынап карыйсың килмиме?" ди. Миндә менә әйтерсең генә ниндидер лампочка кабынган кебек. Мен әйтәм: "Әйе! Эврика, минем әйтәм, точно театр артисты буласым килә." Мин өйгә кайттым канатланып. Әйтәм: "Әти, әни, мин драма артисты булам. Мин театр училищесына керәм." Булды, хәл ителде. Әниләр шаккаттылар инде, ләкин каршы килмәделәр. Безнең гаиләдә гомумән балаларның теләгенә каршы килү юк иде кичкенәдән. Һәр кеше шәхес, һәр кеше үзенчә фикерли. Әлбәттә, алар безгә юнәлеш бирәләр иде, ләкин инде каршы килмиләр иде. Шулай итеп, Илгизәр абыйга мин рәхмәтемне әйтеп, әйе, кереп карыйк әле, мине әзерләгез әле зинһар дип аңа мөрәҗәгать иттем. Ул мине керү имтиханнарына әзерли башлады. Ул вакытта инде май айлары иде бугай. Июльдә инде имтихан. Бер ай дәвамында әзерләндек тә, июльдә имтиханнарны тапшырдым да, шулай итеп мин ул вакыттагы Тинчурин театрының баш режиссеры Рәшит Заһидуллин курсына укырга кирдем. 4 ел буе Рәшит Галиевичта укыдык та. Шуннан инде шунысын әйтергә кирәк. 18 кеше укырга кирдек. 9-ыбыз гына чыктык һәм шуның 4-сен генә театрга алдылар. 9-ы кая китеп бетте? 9-ы кем кая? Училищеда укырга җиңел түгел. Актерлык профессиясын бик җиңел һөнәр дип уйласалар да кешеләр: "Эй, сезнең эш нәрсә инде, сәхнәгә чыктың, җырлыйсың, биисең, бәйрәм кебек гел" дип уйлыйлар бит инде. Матур күлмәк, матур прическа, менә шулай дип уйлый кеше. Ләкин әлеге матурлык артында күпме тир, күпме күз яше, күпме көч түгелгәнен кеше күз алдына китерә алмый. Менә училищеда укыганда да җиңел булмады. Юкка гына шушы 9 кеше сибелеп калмады инде курстан. Шулай итеп, без 9 гына кеше калдык һәм шушы 9 кешенең бары тик 4-сен генә Тинчурин театрына эшкә алдылар. 2 кыз һәм 2 егет без. Ул минем ул вакыттагы әле группадашым гына, бүгенге көндә инде ирем Артем Пескунов, мин, коллегам Илфак Хафизов һәм Лия Вилданова дигән бик сәләтле төркемдәшебез бар иде. Ул 5 ел театрда эшләде дә, аннан соң инде төрле сәбәпләр аркасында китте иҗат дөньясыннан. Аннан инде Зөлфәт, курсташыбыз Зөлфәт Мәскәүдә ГИТИСны тәмамлап кире театрга кайтты. Шулай итеп, без бүгенгесе көндә дә Тинчурин театрында 4 төркемдәш, Зөлфәт, Артем, Илфак, мин эшләп киләбез, Аллага шөкер. Инде менә 15нче юбилей сезонын ачып җибәрдек. Аның да инде уртасына барып җиттек. Менә шулай итеп театр дөньясын сайладым. Менә шулай итеп Тинчурин театрына эләктем, Аллага шөкер. Һәм мин моны зур бер уңыш, зур бер бәхет дип саныйм. Чөнки училищега кергәндә, яисә инде институтка керәсеңме син, әгәр дә син баш режиссер курсына эләксәң, синең театрга, ул җитәкләгән театрга эләгү шансың, мөмкинлегең күп. Әгәр дә инде син актер кешегә эләгәсең икән, ягъни синең остазың, мастерың актер икән, әйе, ул сиңа һөнәрне бик яхшы бирәчәк, ләкин ул сиңа бер нәрсәдә вәгъдә итә алмый. Әйе, ул сине эшкә урнаштырам, театрга алам, урнаштырам дип вәгъдә итә алмый. Шуңа күрә инде 2004 елда нәкъ менә Рәшит Заһидуллин курсына эләгүем минем бик зур бәхетем, бик зур уңышым дип саныйм. Шәп. Әйе, Аллага шөкер. Театрда яки кинода төшү өчен, актер булу өчен гомумән театраль белем кирәкме, яки әгәр дә син сәләтле, үҗәт һәм шундый тырыш кеше икән, шушы һөнәр иясе булып буламы? Элек булган инде, әлбәттә. Менә Исламия апаны искә алдык бит инде. Исламия апа Мәхмүтова гомумән Тинчурин театры дигәч, иң беренче кеше күз алдына гел Исламия апалар килеп баса бит инде. Хәлил абый белән Исламия апалар исән чакта аларны сорыйлар иде. Кая эшлисең Тинчуринда? Мәхмүтовлар ни хәл анда дияләр иде. Ягъни алар театрыбызның йөзек кашлары булдылар. Менә Исламия апа Мәхмүтованың белгечлеге булмаган, ул аның гомумән булмаган образованиесе. Аңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан менә шушы сәләт бирелгән һәм ул гаҗәеп дәрәҗәдә табигый актриса иде. Аңа укырга да кирәкми. Ул әлбәттә инде тәҗрибә белән килгәндер, сүз дә юк, ул бит инде дистәләгән ел Тинчурин театры сәхнәсендә героиньларны уйнаган кеше. Менә Аллаһ Тәгалә тарафыннан да бирелгән аңа. Ләкин инде бүгенгесе көндә алай бөтенләй һөнәрсез кешеләрне әлбәттә алмыйлар. Әйе, безнең труппада вокаль образованиялы кешеләр бар. Ул менә Илнур Байназаров консерваторияны тәмамлап, бездә артист булып эшли уңышлыгына. Айсылу Мөсәлләмова шулай ук җыр факультетын тәмамлап, бездә актриса булып эшли. Андыйлар бар. Ләкин алар шулай ук күпмедер дәрәҗәдә укыганда актерлык осталыгын өйрәнгәннәр бит инде. Һөнәрләре барбыр, якын бит инде. Әйе, иҗади һөнәр шулай да. Ләкин инде бөтенләй һөнәрсез кешеләрне инде бүгенгесе көндә алай дәүләт театрына эшкә
алмыйлар дип уйлыйм. Бездә инде бөтенесе хәзер һөнәрле, бөтенесе белгеч, дипломы буенча артист кешеләр. Аңлашылды, рәхмәт. Сәләт белән генә ерак китеп булмый. Безгә инде һәр даим укытучыбыз әйтә иде. 3% сәләтең булса, 97% син тырышырга тиешсең, син хезмәт куярга тиешсең, син эш сөючән булырга тиешсең, эшләргә тир түгәргә. Авыр чаклар булды училищеда укыганда. Аудитория идәненә ятып, идәннәрне кыйный җылаган чагымда булды. Нәрсәгә сайладым бу юлны? Авыр миңа, булмый миннән, сәләтсез мин дигән. Ләкин насыйп булгач, менә шулай ахырга таба барасың икән, шулай итеп кызыл дипломга тәмамлап, тәки артистка булдым, Аллага шөкер. Әйттегез бит әле 3% сәләт булырга тиеш, аннары 97% тырышлык. Тагын нинди булырга тиеш менә шушы театр өлкәсендә кайнаган кеше? Ул инде әлбәттә уялчан булмаска тиеш ул кеше. Ләкин тормышта мин үзем дә артык теге чәчрәп тормый идем элек. Элек бик Хәзер карап сезгә алай дип әйтмәсәң. Юк, без бик тыйнак балалар идек. Әйе. Менә хәзер минем улым шундый тыйнак, мин әниемә әйтәм инде, әйтәм, әни кемгә ошап шундый тыйнаксың бу дим. Әтисе дә ут шикелле, әнисе дә инде чәчрәп тора. Бу кемгә ошап шундый уялчан, тыйнак, инде кеше алдында пыхта итми, бик нитә инде киеренкелеккә керә инде шундый. Әни әйтә, сез үзегез нәрсә идегез соң? Апаң да, син дә менә кая утыртып куясың кешегә баргач инде бигрәк тә, яисә безгә кунаклар килсә, кая утыртып куясың, шунда утыра идегез, селкенми дә идегез, сүздә тын да чыкмый иде сездән ди. Шуңа күрә, бәлки әле әскәр дә, улым да, Алла бирсә, ачылып китәр дип уйлыйм. Заманында мин дә менә бик тыйнак идем. Хәзер дә инде мин үземне теге тыйнак түгел дип әйтә алмыйм. Кирәк чакта мин тыйнак, кирәк чакта үҗәтлек тә кирәк безнең профессиядә. Чөнки йоклап йөрсәң, мөмкинлекне кулдан ышкындырсаң булмый ул. Менә русча шундый бер шәп фраза бар. Оказаться в нужное время на нужном месте. Менә бу шундый дөрес әйбер. Бу ушул уңыш дигән, удача дигән нәрсәдер инде. Безнең профессиядә ул да бик мөһим. Чөнки бик сәләтле булырга мөмкинсең, ләкин үзеңнең режиссерыңны очратмасаң, яисә режиссер сине күреп ала алмаса, син аңа кызык булмасаң, сиңа рольләр бирмиләр дигән сүз. Шуңа күрә менә режиссер да сине күреп алып, синең сәләтеңне, режиссерга кызыклы актриса булу, актер булу да бик мөһим. Үҗәтлеккә килгәндә инде мин үземнең үҗәтлегемне бер еш кына эшкә җигәм, аның берсе ул Акчәчәкләр фильмы белән бәйле. Заманында 2014 ел инде бу. Димәк, тиздән инде 10 ел була Акчәчәкләрне төшергәнгә. Миләүшә Ләбибовны шалтырата, продюсер, Акчәчәкләрнең продюсеры. Сиңа роль бар иде ди, Илһамия роле, укып карале, яңадан исеңә төшердә, мин синнән җавап көтәм диде инде. Мин яңадан шушы романны роль бар дигәч, инде 3 суткада вжит итеп укып чыктым да, Илһамияның җизнәсе белән бер түшәккә ава дигән фразасына җитүгә мин, мәйтәм, юк, Миләүшә Ләбибовна, рәхмәт, мин монда рольдән баш тартам. Беренче кино эшем, һәм мин тамашачы күңеленә шундый диrdәге җилбәзәк, тискәре образ белән кирип каласым килмидем. Шуннан ул әйтә, Диләфрүз роле ничек сиңа? Мәйтәм, миңа менә нәкъ Диләфрүз ошаган иде, мәйтәм. Аның табигате, дөньясы буенча да миңа, мәйтәм, ул күбрәк туры килә. Әгәр дә Диләфрүзне бирсәгез, мин бик теләп алынам дим инде. Ярый, алайса сөйләштек. Трубканы куям дигәндә генә мин аннан сорап куйдым. Гөлшаһидәгә кеше табылдымы дим. Ул әйтә инде, юк, шул табылмады, менә яңадан кастинг оештырасы була инде, таба алмыйбыз әле менә. Шуннан, нигә әллә килеп карыйсың киләме дим. Әйтәм, нигә юк дим инде, килеп карыйсым килә дим. Менә шул вакытта үҗәтлегемне эшкә җигеп, мин шул сорауны бирмәгән булсагыз, бәлки мин Гөлшаһидәне уйнамаган булыр идем. Шуннан инде кастинг көннәре билгеле булды. Кастинг үтә йөстерле кастинг үттек инде, башта ялгыз, аннары парлап та карадылар. Шулай итеп без төп рольләргә Динар Хөснетдинов белән билгеләндек. Акчәчәкләр дигәннән без дә бик яратып карадык ул фильмны инде. Телевизорлардан чыккач, без әле ул вакытта кичкенә идек, һәм шушы кичкенә 14 яшьлек балалар идек. Бу фраза мине шундый картайтып куйды. Юк, сез анда карт түгел, сез анда яшь, һәм без анда яшиме хәзер? Шул хәтле ышанып бирелеп карадык, һәм без шул актерларны, геройларны табып, ВКонтактеда дусларга кушылып, шул хәтле фанатить итеп йөргән идек. Ул вакытта Илүзә, мин нинди зур эшкә алыначагымны аңламаганмын. Популярлык китерәсен дә аңламаганмын. Шундый масштаблы эш икәнен дә. Һәм
гомерлеккә, мәңгелеккә архивка шундый зур эш кирип каласында мин аңламаганмын икән. Мине инде билгеләгәч, мин шатландым инде билгеле Миләүшә Ләбибовна һәм кастинглар үтте дә инде бер кеше бер нәрсә әйтми. Бер заман Миләүшә Ләбибовна шалтырата. Иртәгә бөтен актерский состав җыелыш, әйдә кил. Әйтәм, гафу итегез, мин кемне уйним булды соң инде? Бәтәш инде Гөлшаһидә, сез Динар Хөснетдинов белән төп рольдә. Менә шулай менә, анда инде шатланганнар. Шатлык булды, ләкин ни дәрәҗәдә зур эш икәнен аңламаганмын. Шуннан инде ел буе съемкалар барды анда, чөнки җәй дә, кыш та кирәк бит инде, көз дә, яз да, ел буе барды бу съемкалар. Ул менә шундый рәхәт чаклар. Хәзер уйлыйм да әйтәм, шундый рәхәт булган икән. Ул Хәния апа Фәрхиләр авылына кайтып, алар белән бергә торып, Хәния апа пешергән бәлешләрне ашап, аның кулларын тота-тота фильмга, съемкада теге фильмга төшүләр, ул Динар белән кыт-кыт килүләр, ул Дилә Фрүзне уйнаган Гөлназ Галимуллина белән дуслашып калулар. Шундый җылы хатирәләр Акчәчәкләрдән, Аллага шөкер. Әлбәттә инде Акчәчәкләр буенча да, Гөлшаһидә образы буенча да төрле фикерләр ишетергә туры килде һәм бу нормаль. Кемгәдер ул ошамый, кем өчендер минем халатым кыска, билем калын, чәчем ак, күзем соры түгел һәм башкалар. Ләкин гомумән алганда, бүгенгесе көндә дә әйтәләр инде, ул татар фильмнары арасында әлегә иң уңышлы фильмнарның берсе дип. Һәм шундый зур эштә, тарихи эштә катнаша алуыма мин шундый бәхетле һәм Миләүшә Ләбибовнага, режиссерларыбызга Аллаһ Тәгаләмә бик рәхмәтле. Аллага шөкер, менә шундый тәҗрибә булды тормышымда. Әйттегез бит әле, тәнкыйть тә булды, төрле яклап фикердә ишетергә туры килде дип. Ә менә тәнкыйтькә актерлар, актрисалар ничек карарга тиеш? Ничек кабул итәргә? Колак салырга кирәк, инде сүз дә юк. Ләкин кайбер кеше бик күңеленә авыр ала, якын ала. Мин элек үзем дә шундый идем. Ләкин хәзер инде мин тәнкыйтьне күпмедер дәрәҗәдә фильтрларга өйрәндем һәм яисә әнием белән, я ирем белән, Артем белән уртаклашып, уртага салып сөйләшергә һәм бу дөрес тәнкыйтьме, әллә дөрес тәнкыйть түгелме, шуны хәл итәргә без өйрәндек буга, инде фильтрларга өйрәндек кебек. Әгәр дә бу дөрес тәнкыйть икән, әлбәттә мин үзгәрергә тырышам. Бәлки чыннан да мин анда артык бу рольдә, мәсәлән, инде теге яисә бу рольдә мин бәлки артык кычкырып көләмдер. Минем героиняма карата менә мондый тәртип бәлки чыннан да туры килмидер. Һәм башкалар. Әгәр дә инде бу кешенең миңа ниндидер шәхси мөнәсәбәте бик үк уңай түгел икән, анда инде аңлашыла аның ни өчен тәнкыйтьләгәне, шулай бит. Человеческий фактор дигән нәрсә бар һәм ул журналистларда да юк түгел. Һәм бу нормаль хәл. Кемдер әйтә бит инде, черный пиар тоже пиар дип. Тәнкыйтьләп язалар икән, ярар андый да кирәк. Гел мактаулы кыз. Гел мактаулы кыз булып кына йөреп булмый бит. Андый да булсын, мондый да булсын, һәм гомумән битараф булмасыннар, иң мөһиме. Менә шунысы куандыра. Язсыннар, күрсәтсеннәр, сөйләсеннәр. Шәп җавап бу. Бүтән хейтерларга да. Һәм менә шундый кызыклы итеп сөйлисез бит инде үзегезнең тормышыгызны. Бер көнегезне сөйләп китегез әле. Режим ниндирәк булырга тиеш, ниндирәк сезнең режим? Көн ничек дәвам итә? Нинди булырга тиешлеген белмим. Ләкин минеке бер акыллы кеше Җенбикәдер син ди инде. Син кеше түгел, син җиндер ди. Җенбикә дип кушамат такты инде ул миңа. Темп бик кызу. Һәм мин үзем моңа риза, һәм миңа шулай рәхәт. Бу инде декрет ялына кадәр дә шундый темпоритм иде, тормышның темпы. Башта ул вакытта инде әлбәттә театрда эш бик күп иде, декрет ялына кадәр. Чөнки һәрбер премьерада уйнап килә идек, хәтта икшәр премьера параллель рәвештә чыгарган чакларда булды. Мәсәлән, төшкә кадәр, менә шу яңа ел алдыннан бигрәк тә инде була иде ул. Төшкә кадәр әкият репетицияләре барса, төштән соң инде олылар спектакльнең репетициясе, кич белән тагын әле спектакль уйныйсың һәм эт булып кайтып керә идең. Хәзер инде мин декрет ялына киткәндә үз урыныма 14 төп ролемә кеше кертеп калдырдым. Инде декреттан чыккач без ике составта уйныйбыз. Сентябрьдә мин уйнасам, октябрьдә дублерым, аннары ноябрьдә мин, декабрьдә ул, менә шулай алмашып уйныйбыз. Димәк, инде минем театрда эшем күпмедер дәрәҗәдә кимеде дигән сүз, кичләрен инде бигрәк тә. Булай репетицияләргә килгәндә, шулай ук ул бит инде премьера чыгарганда, әлбәттә син көн сайын театрда 10-нан 2-гә яисә 4-кә кадәр репетицияләр бара.
Әгәр дә син бу әзерләнә торган премьерада катнашмыйсың икән, димәк синең театрда әлегә эшең юк дигән сүз. Декретка кадәр менә күп вакытым театрда уза иде. Училищеда да укыта идем инде, ул вакытта ук студентлар укыта идем. Хәзер театрда эш бераз кимеп китте. Аның каравы Шаян ТВда мультфильмнар тавышландырам. Март айында әлемдә мэрия тарафыннан бик шәп проект ачылды. Ул да булса Апуш балалар театр студиясе. Анда сәхнә теле укытам. Училищеда сәхнә теле укытуымны дәвам итәм. Китап ФМга килеп, кайвакыт китаплар яздыргалыйм. Менә ялкынга да чакырды. Менә ялкынга да чакырдыгыз бит әле, рәхәт булып китте, рәхмәт. Шулай итеп, анда-монда эш күп, Аллага шөкер. Әле сөйлә дигән бик кызыклы проекты бар мэрияның. Ул теге 1-2 айда балаларга, мәктәп балаларына һәм балалар бакчасы балаларына 20 дәрес бирү матур сөйләм буенча. Ул проект булды, аңа да шактый гына вакыт сарыф ителде. Хәзер бит инде бала булгач, аңа да игътибар кирәк, аның белән дә шөгыльләнергә кирәк. Шуңа күрә иртәнге 9-нчы яртыдан төнге 10-га кадәр кайвакыт инде кичке 6-га кадәр чабабыз. Ләкин шушы темпоритмның минем өчен бик мөһим булганлыгын мин декрет ялына чыккач кына аңладым. Чөнки декретта тынычланып каласың бит инде. Бигрәк тә бәби тугач, әле бәби туганчы мин корсагымны киереп һаман укытып та йөрдем, шигырь сөйләп тә йөрдем. Менә инде бәби тугач өйдә утырып калдым. Бәби әле сиңа елмаймый да, сөйләшми дә, йөрми дә. Ул бары тик ашый да йоклый. Мин җылы идем. Еш кына. Чөнки миңа авыр иде шушы Бу арбадан төшеп калган. арбадан төшеп калган кебек булды инде. Артык шушы тыныч ритм, шушы тыныч тормыш рәвеше миңа бөтенләй туры килми икәне ачыкланды һәм мин рольләремне сагынып, әскәргә монологларымны сөйли идем. Әскәрне йоклатканда аңа җырларымны җырлый идем рольдәге. Җылыйсы урында җылап сөйләп, көләсе урында көлеп сөйләп, шулай итеп саташа идем. Кыскасы. Шуннан инде әкрен генә концертлар алып барырга, мин концертлар кичәләрдә алып баргалым бит әле, ансын әйтергә онытканмын икән. Әскәргә 2 ай ярым булганда мине әкрен генә инде концертларга дәшә башладылар. Һәм шул вакытта әти-әнием һәм ирем миңа терәк булдылар. Алар инде Артем инде минем шәшәк кебек сула барганны күрә иде, чөнки мин артык озак утырсам өйдә, мин сула идем һәм мин аждахага әйләнә башлый идем әкрен генә. Аждаханың бөтен авызыннан чыккан уты гадәттә кемгә тия? Якын кешегә. Һәм күрәсең, ул Артемга тия торган булгандыр инде. Ул менә шушы аждаха ялкыннарын туя башлагач, ул миңа әйтә иде: "Бәлки дус кызларың белән берәр кая барып кайтырсың, яисә берәр кая ял итеп кайтырсың, янда берәр эш тәкъдим итмиләрме, эшләп кайтасың килмиме?" дип. Чөнки ул аңлый иде. Кеше арасына чыгу һәм эшләп кайту, иҗатта кайнау минем өчен ял иде. Һәм минем өчен теге тулылану ысулы кебек иде. Шуңа күрә миңа нинди дә булса эш тәкъдим итсәләр, мин шундук инде Артемга шалтыратам. Артем, мәсәлән, анда 31 октябрь көнне миңа чара тәкъдим итәләр. 12-дән 6-га кадәр син бала белән утырып тора аласыңмы? Ул инде үзенең графигын карый. Ул булдыралса, ул булдыралмаса, әнигә шалтыратам. Әни дә ярар кызым, була, ял алырмын, бар дип тордылар. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Бүгенгесе көндә дә бала белән инде бер туган апам Миләүшә дә, әти-әнием дә бик нык булыша. Кайната да Мөслимнән үк килеп җитәләр кирәк дисәң, Аллага шөкер. Хәер хаклы барысы да. Алар безгә иҗат итәргә, яраткан эшебез белән шөгыльләнергә бөтен мөмкинлекләрне тудырып торалар. Аллага шөкер. Димәк, аңлашылды. Монда инде шәхси тормышка бераз гына урын әзрәк кала дигән сүз. Шуннан чыгып, менә инде сорауда туа, тискәре һәм уңай яклары әлеге һөнәрнең ниндиләрне билгеләп үтәр идегез? Бәлки аның менә тискәре ягы шул, үзеңнең шәхси тормышыңа вакыт калмаудыр. Ләкин минем бит шәхси тормышымда иҗат кешесе белән бәйле, Аллага шөкер. Артем да театр кешесе булгач, иҗат кешесе булгач, без Аллага шөкер аңлашып яшибез. Әгәр дә ул башка һөнәр иясе булса, юк, бәлки булмас иде дә. Чөнки мин үземнең тормыш иптәшемне бик озак сайладым түгел, уйладым озак кына. Кияүгә чыгарга тәкъдим ясагач та әле мин 1 ел буе вакытны сузып уйлап йөрдем. Чөнки минемчә, һөнәр сайлау һәм тормыш иптәшеңне сайлау ул инде иң җаваплы мәсьәләләрнең һәм иң җаваплы мизгелләрнең берсе кеше тормышында. Иратмы ул хатын-кызмы? Менә шуңа күрә минем эшемнең андый тискәре яклары юк кебек. Юк, бар икән. Тискәре ягымы инде ул, авыр ягымы, нинди генә
халәттә булса да артист кеше ул сәхнәгә чыгарга тиеш. Авырыймы ул, аның температурасы 39-40-мы, әле генә якынын җирләгәнме, яисә якыны үлгән дигән хәбәр килгәнме, нинди генә халәт булса да ул сәхнәгә чыгып, комедиямы, драмамы ул уйнарга тиеш. Һәм ул җиренә җиткереп уйнарга тиеш. Чөнки тамашачы акчасын түләп килгән, аны кызыксындырмый. Авырыйсыңмы син бүген, авырмыйсыңмы? Ул бәлки менә гомер эчендә беренче тапкыр килгәндер спектакльгә. Ни өчен спектакльнең сыйфаты синең халәтең аркасында аксарга тиеш. Әлбәттә, аксарга тиеш түгел. Шуңа күрә инде менә шушы авыр яклары бар. 39 температура белән уйнаган чакларда булды. Ике туган абыемны соңгы юлга озатканнан соң эшкә килеп, шешенеп беткән күзләр белән комедия уйнаган чакларда булды. Мөгаен тискәре ягы шушыдыр. Уңай яклары бик күп инде, Аллага шөкер. Ул Мәсәләнме? Бәлки без белмәгәннәре бардыр. Сез белмәгәннәре юктыр инде аның Илүзә. Ул күңелгә рәхәтлек китерә торган эш, ләззәт бирә торган эш, ул үзе инде тоташ бер уңай яклардан гына, плюслардан гына тора. Чөнки ул сине терелтә, ул синең хәсрәтеңне оныттыра, ул сиңа көч бирә, энергия бирә. Кай вакыт шундай хәлсезләнеп каласың, кеше бит инде кичке 6-да эштән арып кайта. Без бит әле 6-да эшли башлыйбыз гына. Әле бит иртәнге 9-дан эшлисең 100 төрле эштә. 7-нче артта кичке спектакль башлана, кай вакыт инде хәл беткән була. Ләкин менә сәхнәгә чыккач, сәхнә дәвалый дигән нәрсә ул чыннан да буш сүз түгел. Син үз энергияңны сарыф итәсең, тамашачыга үз энергияңны бүләк итәсең. Тамашачы сиңа шуның белән җавап кайтара. Рәшит Мөлгәрәч гел әйтә иде. Халтурит итмәгез сәхнәдә. Син нинди мөнәсәбәт белән чыгасың сәхнәгә, ул сиңа шундый ук мөнәсәбәт кайтара. Әгәр дә син, ярый да бүген булай гына уйныйм, 30 кеше инде залда дип, менә шундый мөнәсәбәт белән, ярый инде дип чыгасың икән, ул синең бүтән тискәре якларыңны лупадан күрсәткән кебек тамашачыга күрсәтәчәк, һәм тамашачы сиңа нәкъ менә шул дигән мөнәсәбәт кайтарачак дип. Шуңа күрә һәр вакыт 100% бирелеп эшләргә өйрәтте безне Рәшит Мөлгәрәч. Нинди генә халәттә булсаң да 100% бирелергә без өйрәнгән һәм җиренә җиткереп башкарырга тырышабыз. Кай вакыт әйтәләр, "Абау, әле күптән түгел генә менә Мәдинә спектакленнән соң бер апа язды. Мин әни кеше буларак язам сиңа, балам, аның кадәр бетермә йөрәгеңне. Таушаласың бит, таушаласың, бетәсең син бала, бетәсең" дип. Аның кадәр елама, аның кадәр йөрәгең аша уздырма дип. Ләкин чыккач инде аны йөрәк аша да уздырмагач, нәрсәгә сайладым соң мин бу һөнәрне? Һәм нәрсәгә чыгам мин сәхнәгә? Нәрсәгә мин тамашачыны алдарга тиеш? Әгәр дә мин ышанып уйнарга миңа көч, кодрәт бирә икән Аллаһ Тәгалә, димәк, шулай эшләргә тиешмен мин аны. Һәм мин Аллаһ Тәгаләдән шуны сорыйм да, бөтен дөньямны онытып, шушы рольне башкарырга ярдәм итсәң иде дип. Мин ләззәтләнәм эшемнән, Аллаһка шөкер. Әйттегез бит әле 100% рольгә керергә кирәк, 100% эшне ахырына кадәр башкарып чыгарга дидегез. Нинди кагыйдәләр бар менә рольгә кергән вакытта? Һәм шундый кызык сорау, моны инде күп кенә безнең караучылар бирде. Ничек елларга? Елыйсы килми бит инде ул. Ничек күз яшьләрен чыгарырга менә уйнаган вакытта? Аны күп кеше сорый инде. Яшь артистлар да сорый, "Ба, ничек сәхнәдә җылап җибәрергә" дип. Әлбәттә, аның ниндидер бер тылсымлы кнопкасы юк инде. Булса, аны басар идең тиз генә. Тиккәре басар идең да күз яше агып чыгар иде. Ләкин юк инде, ул ничек дип аңлатырга да белмим. Аның күпмедер дәрәҗәдә хәзер инде 15 ел сәхнәдә эшләп, аның инде бер техникасы да бар. Ләкин мин аны аңлата алмыйм. Ләкин мин ул техника белән еш кулланам дип әйтмәс идем. Бу очракта бары тик теге яисә бу хәлләргә 100% ышану гына ярдәм итә. Мәсәлән, Чулпанда булсын. Мәсәлән, Чулпанны алыйк инде. Чулпан спектаклендә бер момент бар. Әнигә, минем бердән бер якын кешем ул әнием, һәм әнигә инфаркт суга. Әни больницада, аның гомере кыл өстендә, әллә исән кала, әллә юк, бәлки ул үлгәндер инде, бәлки скорый өлгермәгәндер, алып китеп һәм башкалар. Менә шушыны күз алдыңа китерәсең дә, үзеңне шушы хәлләргә куясың да, 100% ышансаң, күз яше ул үзеннән үзе бәреп чыга. Шуңа күрә
предлагаемые обстоятельства дейбез инде русча. Теге яисә бу хәлгә ышанырга гына кирәк. Дөрес интонация, дөрес халәт, дөрес мимика ул үзеннән үзе килеп чыга. Андый вакытта инде син уйламыйсың, ой, тавышым минем сытылды микән, күз яшем чыкты микән, борынымдан ага микән, анда белмим, маңгаем сырланды микән, мин ямсыз күренәм микән, матур күренәм микән дип уйламыйсың инде син. Монда бөтен әйбер табигый буладыр инде ул чиракта. Әйе, син аны инде контрольдә тотмыйсың. Әйе, китеп Ул инде теге тулысынча ышанасың. Ләкин контрольдә тотмыйсың дигән нәрсә дә бик үк дөрес түгелдер. Контрольдә тоту кирәк, чөнки син бөтенләй контрольдә тотмасаң үзеңне, димәк син инде акылдан язырга мөмкин дигән сүз. Һәрбер хәләткә 100% ышанып, үзеңне бөтенләй контрольдә тотмасаң, син берәр көнне акылдан язырга мөмкинсең. Шуңа күрә ул контрольдә тота торган бер саташы булырга тиеш. Мәсәлән, шул ук Гамлетта Офелия акылдан яза һәм үлеп китә. Сүнгән йолдызларны алыйк, Гамлет ярый артта калды, инде тарихка әйләнде Офелия. Бүгенге көндә сәхнәбез түрендә Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар музыкаль трагедиясе бар, анда мин Сәрвәр ролендә. Ул җаныннан да артык күргән сөйгән ярын сугыштан саклап калам, колагын гына боздырам дип, колагына агу салып, ул аны үтерә. Үз куллары белән үтерә. Һәм шушы хәсрәтне күтәрә алмыйча, ул үзе дә акылдан яза. Һәм нәтиҗәдә үзе дә үлеп китә. Әгәр дә моны контрольдә тотмасаң, шушы саташуны, син чыннан да акылдан язырга мөмкинсең. Шуңа күрә ул 100% ышану булырга тиеш, ләкин барыбер контрольдә тоту кирәк. Мөхтәр Мутин дигән артист булган, 100 еллар элек, бик билгеле, шундый бик гәүдәгә дә зур булган һәм эмоцияләре дә шундый ни ачык булган, аның темпераментлы артист булган инде ул. Ул Гамлетны уйнаган беренче артист Артем Пискунов, Гамлетны уйнаган икенче артист татар дөньясында. Менә Мөхтәр абый шундый ышанып уйный торган булган ди. Хәтта партнершысын Отеллоны уйнаганда, партнершысын Дездемонаны уйнаучы актрисын ул чынлап буа башлаган. Теге бөтенләй ышанып китеп шушы нәрсәгә буа торган булган. Я Мәхдүмне уйнаганда чынлап асылына торган булганнар. Элек инде менә ничектер шул контроль булмаганмы инде, белмим инде, менә Мөхтәр абыйны шундай артист булган дип сөйлиләр. Психологларга йөрергә туры килә микән актерларга? Белмим. Әйтә алмыйм. Бәлки күп кенә артистларның җиңеләюен ишеткәнем бар. Хәтта иң беренче татар артисткасы Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжскаяда ул акылдан язган, җиңеләйгән соңгы көннәрендә. Актерның менә һөнәри үсеше ничек бара? Башта вак рольләрдән башларга кирәкме? Мисал өчен массовкадан, аннары гына зур шундый төп рольләрне бирәләрме? Әллә төрле кешенең төрлечә барамы? Төрле кешенең төрлечә. Тиеш дигән нәрсә юк инде ул. Безгә инде менә Аллага шөкер төп рольләрдән башларга насыйп итте Аллаһ Тәгалә. Ул Рәшмәл Галәчкә рәхмәт инде. Әлеге дә баягы ул безнең бәхет менә нәрсәдән булды. Ул вакытта бик күп актрисалар декрет ялында иде. Гөлназ Нәүмәтова, Гөлчәчәк апа Хафизова, Гүзәл Гайнуллиналар, алар барысы да декретта иде һәм безгә Алия белән ул вакытта һәр спектакльдә диярлек менә шушы яшь героиняларны уйнарга насыйп булды. Алар рольләренә дә керергә туры килде безгә. Ул инде бер артлы, анда Айгөл иле, Кияүләр, Мәхәббәт баскычы, Хаҗи әфәнде өйләнә, тагын нәрсәләрендә күп инделәр менә. Кайсы гына 2008дән алып бер 2014ләргә кадәр кайсы гына спектакльне алсаң да төп рольдә я Ризда Салахова, я Лия Вилданова, я исәбез икебез бер рольдә дублерлар булып уйный идек. Шуңа күрә безгә инде монда русча әйтсәң повезло. Кемдер инде әлбәттә бәләкәй рольләрдән башлап зурга күчмәскә дә мөмкин. Гомер буе эпизодта гына яисә икенче планлы рольләрдә генә утырырга мөмкин. Андыйлар кызганыч инде әлбәттә. Бу әлеге дә баягы режиссерның синдә кызыксынган булуы, син режиссерның яраткан димме инде кызыксыну уята торган артисткасы булырга тиешсең. Шуңа күрә эзләнүчән артист булу мөһим, акыллы, укымышлы артист булу мөһим.
Чөнки сиңа режиссерың теге яисә бу фильмдагы, мәсәлән, ну, девчатадагы кебек инде дисә, син инде аны белергә тиешсең. Менә инде Амирхан Еникинең кыз һәм бала хикәясендәге сыман дисә, син аны белергә тиешсең. Шуңа күрә һәм әдәбиятны яхшы белергә кирәк, һәм географияны, һәм кино дөньясын, театр дөньясын, режиссерларны, драматургларны, чит ил әдәбиятын, бөтен нәрсәдән журналистлар кебек үк артист кеше дә хәбәрдар булырга тиеш. Менә андый артист белән эшләве режиссерга да кызык. Һәм хәтердә яхшы булырга тиештер инде актерларның. Ә менә сүзләрен оныткан вакытта нишләргә туры килә? Ничек чыгасыз бу ситуацияләрдән һәм суфлер ярдәме киләме? Бармы сезнең суфлер? Юк, хәзергесе вакытта инде суфлер дигән профессия юк дип беләм, ул элек булган. Чөнки элек артистлар менә сентябрьдә мәсәлән чыгарганнар да бер ике атнашында спектакль, шул спектакльне уйнаганнар, ул төшеп калган, яңадан спектакль куйганнар. Мәсәлән, безнең күчмә театр булган бит инде. Элек Тинчурин театры тарихына күз салсак, ул күчмә театр булган. Шуңа күрә алар бер спектакльне чыгарганнар да, аны уйнаганнар, Татарстан буенча йөргәннәр дә, яңа спектакль куйганнар һәм алар еш яңа спектакльләр чыгарганнар. Шул сәбәпле сүзләрен ятлап өлгермәгәннәрдер инде күрәсең. Ул вакытта суфлер дигән аерым бер ни булган иде, хезмәткәр булган. Хәзер ул юк. Помощник режиссера, ягъни режиссер ярдәмчесе дигән кеше бар театрда. Яңа спектакль өстендә эшләгәндә ул кеше текст карап бара. Артист әле сүзләрен ятлап бетермәгән булса, ул әйтеп бара артистларга. Репетиция вакытында гына. Әлбәттә, инде ул прогоннарга күчкәч, инде премьера алдыннан андый эшләр туктала инде, син инде 100% текстны белергә тиешсең билгеле, бернинди буталу, ялгышу, оныту дигән нәрсә булырга тиеш түгел. Шуңа күрә инде премьерадан соң сүзләрне әйтеп тору дигән нәрсә инде гомумән юк. Анда инде ул инде башка сыймаслык нәрсә. Артистның бит инде ул иң җиңел эше нәрсә, иң җиңел нәрсәсе артист эшендә ул сүз ятлау. Әлбәттә, кешелек факторы бар. Белый лист дигән нәрсә бар, ак бит. Кай вакыт менә хәтерең менә шушы ак стена кебек була. Бер нинди сүз дә юк, текст та юк, бер нәрсә юк башта. Менә шундай әйбер була ие. Ул ак бит. Кая нәрсә эшләгәнеңне дә аңламыйсың, син кем? Ну, менә шундай әйбер була, без аны аңлата да алмыйбыз. Ул һәр туры эфирдә дә булырга мөмкин. Менә ул һәр кешедә була димәк, артистларда гына түгел, журналистларда да, алып баручыларда да. Шуңа күрә андый очракларда әлбәттә партнер ярдәм итә. Партнер ярдәм кулын суза ала торган кеше булса, син инде бәхетле димәк. Шуңа күрә партнерыңның да автор язганча теге бер җөмләдән икенче җөмләгә кадәр генә яши торган артист түгел, шушы сюжетта кайный торган кеше, сәләтле артист булса, синең партнерың, димәк, син инде бәхетле, сине коткаручы кеше була. Әлбәттә, бар шундай артистлар, алар теге үзенең текстын гына белә, үз сүзен сүзгә әйтеп бара, теге уң якка да, сул якка да тайпылмый. Андыйлар да бар инде әлбәттә. Ләкин шулай да безнең труппабыз көчле, безнең Тинчурин театры труппасы көчле, аны башка килгән режиссерлар да кат-кат әйтәләр. Тинчурин театрында труппа көчле, артистлар ни дип, төрле жанрларны уйный алырдай артистлар дип. Шуңа күрә бездә кем белән генә уйнасаң да үзеңне шанычлы кулларда икәнеңне аңлыйсың, чөнки партнер син булай дип әйтмәкче идеңме дип булса да, ул сиңа ярдәм итә, синең фразаңны исеңә төшерә, Аллаһка шөкер. Әйтәләр бит әле, дөресттерме, юктырмы, әмма дә ләкин минем ишеткәнем бар, актерга бирелгән рольдән ул берничек тә баш тарта алмый диләр. Алай түгелдер инде ул. Ягысы. Артист бит инде ул шундый җәнлек, шундый хайван. Ул бер кайчанда рольдән туймый. Аның нәфсе көчле, зур аның нәфсе, аңа бер кайчанда роль җитми. Аңа биргән саен биреп торсыннар иде дигән теләк белән яши ул. Нормаль артист булса инде, һәр хәлдә. Һәм бу нормаль күренеш, ул шулай булырга тиеш тә. Ролең күбрәк булган саен, әлбәттә, син бит инде күбрәк таныласың, күбрәк шарланасың, димәк, тәҗрибәң дә арта дигән сүз. Шуңа күрә инде рольдән баш тарту дигән нәрсә ул юк дәрәҗәсендә. Гәрчә менә ак чәчәкләрдәге кебек ситуация булмаса инде, синең тәртибеңә каршы килә торган, синең тәрбиеңә барып бетми торган рольләр әлбәттә очраштыргалый. Ул, мәсәлән, Мәдинә спектакле белән дә шулайрак булды. Илгиз Зәйниев шушы пьесаны укып чыгыгыз әле Артем белән дигәч, инде без Артем белән моны укып чыктык. Әле приказ чыкмаган, әле куя дигән сүз дә юк.
җибәрде дә шушы пьесаны укыгыз, мин сездән фикер көтәм диде. Хәзер инде Мәдинәне караган кешеләр аңлар сүзнең нәрсә турында барганлыгын. Мин укып чыктым да, мәйтәм, юк, бу татар тамашачысы кабул итә торган нәрсә түгел. Ой, юк, астагфирулла, юк дидем мин. Шуннан Илгиз әйтте. Ярый, аңладым фикерегезне, ләкин бу тиздән Тинчурин театрында куелачак һәм сез Артем белән төп рольдә булачаксыз. Фикерегезне аңладым, рәхмәт, ләкин курыкмагыз, барда әйбәт була. Мин сезне шишендерергә дә җыенмыйм, үбештерергә дә җыенмыйм. Мин барысын инде уйладым, хәл иттем. Барысы да тәртип кысаларында гына булачак. Борчылмагыз диде. Һәм чыннан да без теге күпме генә каршы килсәк тә инде башта ичке дөньябыз белән, ләкин Илгиз Газинурович безне ышандырды һәм ул аны чыннан да тәртипле генә куеп чыкты. Әлбәттә, сүзнең нәрсә турында барганлыгы да аңлашыла, герой белән героиняның нәрсә белән шөгыльләнгәне дә аңлашыла. Ләкин монда бернинди теге ятсыз сәхнәләр юк. Һәм мин ничек итеп кабул итәм Мәдинәне? Мәдинә спектаклен гомумән. Аны ниндидер теге бузыклык турындагы спектакль дип түгел, тамашачыга менә шушылай эшләмәгез. Сезнең белән дә шушы хәл булырга мөмкин дигән бер әдәби үгет нәсихәт күрсәтүче бер әсбаб итеп кабул итәм мин аны. Ягъни, син гөнаһ кылсаң, син хәләлеңә хыянат итсәң, син нормаларга каршы килеп дөрес яшәмәсәң, Аллаһ Тәгалә синең башыңа сугачак, ул сиңа җәза бирәчәк дигән фикерне алга сөрә безнең спектакль. Шуңа күрә мин инде хәзер тулысынча Мәдинә белән килештем һәм мин аны шундый күзлектән тамашачыга тәкъдим итәм. Тамашачы иң мөһиме дөрес аңласын иде. Әлбәттә, төрле фикер бар. Әлеге дә баягы кемдер кабул итә, кемдер татар сәхнәсендә мондый нәрсә, бу нинди яңа тема, бу нәрсә инде кирәкме, бу кирәкмиме фәлән дигән. Ләкин татар да шундый ук милләт, шундый ук кеше, балалар да шулай ук туа татарда, балаларны шулай ук аңладыгыз инде. Шуңа күрә бәлки чыннан да безнең сәхнәдә дә шундай әйберләр булырга тиештер. Иң мөһиме, тамашачы әзерлек белән килсен иде. Мәдинәгә кияүләр спектакленә, кияүләр комедиясенә килгән настрой белән килмәсен иде. Гомумән мин тамашачының әзерлекле булуын телим, әзерлекле булсын иде дип телим. Шуңа күрә тамашачы да билет сатып алганда карасын иде жанрны. Нинди жанр бу, нәрсә турында һәм башкасы. Мин дә менә әлеге сәхнә әсәрен карадым һәм караган вакытта мин гел тамашачыга игътибар итәргә яратам. Ничек карый икән аны, аларның реакцияләре нинди икән дип. Мин тыныч кына менә бу карап кына утыра алмыйм. Һәм шунда иратлар бар иде. Анда Мәдинә нәрсәдер әйткәчме, сугыша башладылар бит әле алар. Һәм Мәдинә аны жәлләп ярдәмгә килә яңадан. Ой, хатын-кыз, шул инде ул хатын-кыз. Менә шул хәтле ышанып карыйлар. Әйтерсең лә чын әйбер бара сәхнәдә. Аның иң зур бәя менә шушы инде безнең өчен. Тамашачы, татар тамашачысы шундый рәхмәтле ул, Аллага шөкер. Ул искиткеч тамашачы безнең татар тамашачысы. Чөнки менә әбиләр инде бигрәк тә ак яулыклы әбиләр бик комментарийга бай. Ышанып бетеп карыйлар. Андый вакытларда әстәгъфирулла, эй Аллам, уф Аллам, ниши бу, кая бара? Ана шундый комментарийларны без еш ишетәбез. Әле менә син иратлар да хәтта комментарий биреп утыра дисең. Менә иң кыйммәте, иң кадерлесе шушы: тамашачы 100% кирип китеп ышанып карый икән, аннары үзенең фикерен белгертә икән, әле ул фикер уңай фикер дә булса, менә иң мөһиме шушы, шуның өчен эшлибез. Тамашачы өчен иҗат итәбез. Заллар буш булса, безнең дә кирәгебез юк. Тамашачы булсын, без аларга хезмәт итәбез. Аларга ярәхәт булсын дип, я уйланырга ниндидер материал бирәбез, ризык бирәбез, я рухи яктан байтабыз. Барысы да алар өчен, шуңа күрә алар да үзләренең хөрмәтле, безнең өчен хөрмәтле икәннәрен тоеп, безгә заллар тутырып килсеннәр дә, һәм без аларга тәкъдим иткән материалдан канәгать калсыннар иде. Нәрсә менә уйнаган вакытта кумачау итә ала актерга телефоннар шалтырарга мөмкин. Ул әлбәттә сезгә ничектер тәэсир итмичә калмыйдыр инде. Бәлки комментарийләр дә ишетеләдер кайбер кешеләрнең. Ул гадәттә утырганнарның бигрәк тә. Ул инде телефон шалтырау, ул номерок төшеп китү, гардероб номерогы. Телефон идәнгә даң итеп килеп төшүләр. Алар инде ачуны китерә торган нәрсәләр, һичшиксез.
бигрәк тә драма, мелодрамада, яисә трагедиядә ул менә син шушы эчке халәтне җыясың, син инде теге мөлдерәмә тулган, тамашачы алло, мин театрда әле дип телефоннан сөйләшеп утыра. Ул вакытта әлбәттә ачу килә. Комедиядә ул алай ук бик нитми инде, бүлдерми, ләкин драмаларда бүлдерә һәм җыйган теге напорны киметергә мөмкин. Ул комачаулый торган нәрсә. Шуңа күрә телефоннарыгызны сөндереп куегыз Шиксез. театрга барганда. Тем более Резда Саляхова тавышы телефоннарыгызны тавышсыз режимга куегыз дип әйтә тора. Юк, барыбер шуны калдыралар кайберәүләр. Һәм иң кызык сорау, актерларның хезмәт хакы нәрсәгә бәйле? Һәм актер булып бай буламы? Не бит инде ялтыравык күлмәк киеп килдем әле. Артистларның хезмәт хакы уйналган ролиннән дә тора. Менә мәсәлән безнең театрда, ул күп театрда шулай инде төгәл бер хезмәт хакы бар һәм уйналган рольләрдән баллар белән балловый система инде. Төп рольгә мәсәлән 10 балл, кечерәк роль уйнасаң 5 балл. Менә шул баллардан акча санап чыгаралар да, өстәмә баллар өчен тагын өстәмә акча килә инде. Уйналган рольләр, репетицияләр өчен син үз тавышың белән сәхнәдә тере тавыш белән җырлыйсың икән, аның өчен дә балл өстәлә, берәр уен коралында уйныйсың икән, аның өчен дә балл өстәлә, бию өчен һәм башкасы. Ул һәр театрда үзенең уставы бар инде, аның кабул ителгән, менә шул устав буенча түләнә безгә. Артист булып байып буламы дигәндә, менә зарланганыбыз юк әле, Аллага шөкер. Үзебезнең төбәбез дә бар, машинабыз да бар, Аллага шөкер, исән-имин яшәп ятабыз. Алай мохтаҗлык кичергән юк, Аллаһ Тәгалә күпсенә күрмәсен. Бу әлбәттә инде теге театрда гына, театр хезмәт хакына гына булдырылган нәрсәләр түгел, билгеле. Кабатлап әйтәм, 100 төрле эштә эшлибез, Артем да, мин дә. Ләкин бу шул артист булганга бит. Нәкъ менә артист, театр артисты булганга мин укыта алам. Нәкъ менә театр артисты булганга мин мультфильмнар тавышландыра алам. Һәм башкалар. Театр артисты булганга заманында сәхнә телен өйрәнгәнгә мин мәсәлән концертлар алып бара алам, яисә сәхнәдән шигырьләр укый алам. Булар барысы да артист булганга. Димәк, артист булып байып була дигән сүз. Бары тик теләк кирәк, максат кирәк һәм йоклап утырмаска кирәк. Менә шул. Сез менә үз эшегезнең остасы буларак безгә берничә күнегү күрсәтә аласызмы? Бәлки артикуляцион, дикцияны бәлки ничек әйбәтләп көйләп җибәрергә, камилләштерергә бер төрле кагыйдә бардыр. Күп кеше козналарын ачмыйча, ягъни авызын ачмыйча сөйләшә. Ул инде электә булган бүгенге заман кешеләре бигрәк тә менә шулай итеп авызларын кысып куялар да, авызларын ачмыйча сөйләшәләр. Менә шул козналарны кысып кую сәбәпле, ни өчен кеше тормышта да булай да сөйләшмәгәндә дә без аны бик күп кысабыз, чөнки ачу килгәндә дә кысабыз, чиратта торганда да кысабыз, пробкада торганда да кысабыз. Кеше ачуы килсә, шулай куелган инде ул, кеше тешләрен кыса башлый. Теш кысылгач, башка киеренкелек килә һәм баш авыртулары артырга мөмкин хәтта. Сөйләмгә генә түгел, димәк, баш сәламәтлеккә дә моның зыяны бар дигән сүз. Шуңа күрә казналарны, авызны ачып сөйләшергә өйрәнәбез һәм горизонталь рәвештә түгел, вертикаль, чөнки татар телендә, рус телендә алар вертикальләшкән. Телләр горизонталь дию, инде ачык итеп сөйләшү. Ачык түгел бит инде безнең татар теле. Ул ябыграк. Без алма дибез, апа дибез. Әдәби дөрес сөйләм ул ябык булырга тиеш, әзрәк олашкан булырга тиеш, ачык булырга тиеш түгел. Димәк, вертикаль буенча авызны яхшылап ачу, менә монда ике аскы-өскә казналык очрашкан җирдә безнең бер чокырыбыз бар, шуны массажларга кирәк. Ул хәтта кайбер кешенеке авыртырга да мөмкин, менә басканда, әгәр авырта икән, димәк анда киеренкелек. Менә шул киеренкелектән котылырга кирәк, димәк аны ешрак массажларга кирәк дигән сүз. Ул инде әйткәнемчә сәламәтлеккә дә уңай тәэсир итәчәк, йогынты бирәчәк. Шулай казналарның аскы өлешен, өскө өлешен массажлау төрле артикуляцион гимнастиканы да алмаштыра ала икән. Ниләр тавыш ярылары яхшы эшләсен өчен иснәнгәндә кебек зевать дибез инде русча. Йокы килгәндә иснәнәбез бит. Менә шул иснәнгәндә кебек урамындагы өскө аңкауны өскә күтәрергә кирәк, кабартырга кирәк. Верхнее небо дибез инде русча. Һәм шуны
кеңәйтергә, кичерәйтергә. Менә шулай итеп вокалистлар аңлый инде мине, речевиклар, вокалистлар. Артикуляцион гимнастикага килгәндә, ул безнең сөйләм аппараты нәрсә? Ул безнең иреннәребез, телебез. Димәк, шуларны эшләтергә кирәк, шуларны җылытырга кирәк, кан йөгерергә тиеш иреннәргә. Димәк, без иреннәрне тешли алабыз. Эскесен, аскысын. Андый күнегүләр булырга мөмкин. Алма тешлибез дигән бик кызыклы күнегү бар. Зур итеп ачасың, авызны. Алма тешләгән имитация ясыйсың. Андый вакытта да безнең бөтен тавыш ярылар да җылына, чөнки син дигән авазда чыгарасың. Һәм сөйләм аппаратың да җылына. Алар күп инде. Йөзгә мәсәлән ширки утырганын, узын борын дибез инде кайбер якта. Узын борын утырган дип күз алдыңа китерәсең. Һәм син аны кул ярдәме белән түгел, мышцалар ярдәме белән генә шушы ширкидән котылырга куып җибәрергә тиешсең. Димәк, син йөзеңдәге бөтен мышцаларны җылытасың дигән сүз. Мәсәлән, борын очына утыра, да күзгә утыра. Һәм менә шулай итеп җылытырга мөмкин битне. Мин инде теге балаларга кызык булырда, яшүсмерләргә кызык булырдайларын китерәм хәзер. Камыр басу дигән бик кызыклы күнегү бар. Кулың белән камыр баскан имитация ясыйсың. Камыр ул синең йөзең. Димәк, камырны сытабыз икән, йөз нишли? Сытыла. Димәк, син кулың белән имитация ясыйсың, һәм йөзең белән дә камырның имитациясын ясыйсың. Менә шундыйрак кызыклы күнегүләр. Шундый кызык. Чынлап та. Рәхмәт. Тавышны җылытыр өчен инде регистрларны куша торган күнегүләр бар. Ул мәсәлән, берәр нәрсәне аңламаганда без түбәннән өскә дип сорыйбыз инде, әйме? Менә нәкъ шулай ук балага яисә анда кешегә шундый максат куясың. Син аңламадың. Менә хәзер шуны яңадан сора. Кит инде дигән мәгънә белән. Син аңладың да, нәрсә дип җавап бирәбез? Өстән аска төшәсең. Менә бу тавыш регистрларын җылыта торган тагын бер күнегү. Ягъни кешегә уен аша аңлатсаң, ул кызыграк та була. Менә шулай итеп аңлатырга тырышабыз да инде студентларга да һәм апуштагы балаларга да. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт сезгә. Һәм менә шундый сорау. Сез бит инде студентларны да укытасыз, һәм балаларга да дәресләр бирәсез. Нәкъ менә шушы театр белән үзләренең тормышларын бәйләргә теләгән кешеләргә киңәш түгел, менә нәрсә турында аларны кисәтеп куйыр идегез? Менә шулай булачак әле монда. Инде аудитория идәненә ятып елаячаксыз әле сез, һич шиксез, чөнки һәрбер артист миңа калса үтәдер, андай бердән җиңел генә бирелми. Бер һөнәрдә җиңел генә бирелми. Сварщикның да, тимерченең дә үз авырлыгы, укытучы һөнәренең дә үз авырлыгы, сыер савучының да билгеле, кемнеңдер эше физик яктан авыр, кемнекедер эмоциональ яктан авыр. Актерлык профессиясе укыганда бигрәк тә ул һәм эмоциональ яктан, һәм физик яктан авыр читен профессия. Училищега кирү белән үк менә мин 14 яшьтә студент булдым. 14 яшьтә мин бит әле балачага 9-ны тәмамлап училищега кирип киттем һәм мин иртәнге 9-нчы яртыдан төнге 10-га кадәр укыйм. Бу 12 сәгатьтән артык дигән сүз. Һәм аның күбесе физик күнегүләр белән бәйле. Сәхнә теле, син көне буе сикерәсең, пара буе. Сәхнә хәрәкәте, билгеле, инде син сикерәсең дә сикерәсең. Бию, пара буе сикерәсең. Гримда ярар инде утырып торырга да мөмкин. Вокалда ярар басып кына торырга да мөмкин. Актерлык осталыгы көн сайын 4-нче яртыдан һәм билгесез вакытка кадәр, режиссерның җибәргәнгә кадәр, анда шулай ук башта физик күнегүләрдән башлана, чөнки тәнне, мышцаларны җылытырга кирәк. Аннан инде этюдлар, өзекләр, ул шулай ук физик күнегүләр белән бәйле, син һаман йөреп торасың, сикереп торасың. Ягъни бала бик каты ара, студент бик каты ара. Хәтта танышларымның миңа мөрәҗәгать иткәннәре бар. Кара әле, безнең бала 10-га кадәр кайтмый йөри бит. Ул дөрес юлда йөри микән? Чынлап та шулай укыталармы училищеда дип, ата-ана шикләнә башлый баладан. Ләкин ата-ана шикләнмәсен, ул чыннан да шулай, һәм менә шуңа әзер булырга кирәк. Иртәнге 9-нчы яртыдан төнгә кадәр бала укыячак. Хәтта кай вакыт метрога да өлгерми бала. Бигрәк тә инде имтиханнар алдыннан, менә без премьера алдыннан ничек теге нон-стоп режимга күчәбез. Имтиханнар алдыннан студентлар нәкъ шулай ук шундый режимга күчәләр. Чөнки режиссерның эштә дә әле премьерасы булырга мөмкин, яисә анда синең остазың актер кеше икән,
аның да вакыты булмаска мөмкин. Студентларның да инде менә имтиханнары килеп җитте. Вакыт кыса, эшләр күп. Шуңа күрә көне төне шөгыльләнәсең. Әти-әни башта миннән дә шикләнделәр инде, сүздә юк, кая йөрисең син бала дип, дөрес юлда йөрисеңме син дип. Аннан аңладылар. Шулай итеп, менә димәк, авырлыкка әзер булырга кирәк. Физик һәм мораль яктан. Әйе, эмоциональ яктан һәм физик яктан авыр буласына әзер булырга кирәк. Икенчедән, җиңел генә бирелмәячәгенә әзер булырга кирәк. Театрга эшкә алынсаң да рольләр буламы әле юкмы, монсы да икеле. Шундый кызык-мызык йөри бит театр дөньясында. Училищега кергәндә, менә керү имтиханнары тәмамланды, син кердең, син инде исемлектә бар. Син беренче курс студенты, син үзеңне Татарстанның халык артисты дип уйлап йөрисең инде. Икенче курска җитәсең. Мин халык артисты түгел, мин атказанган гына артист ахыры дисең инде. Өченче курска җитәсең. Чөтә мин атказанганда түгел бугай, мин гади бер артист кына ахыры дисең. 4нче курсны тәмамлап чыгып киткәндә мин гомумән мин артистмысың, мин бер нәрсә эшли беләмме, юкмы дигән фикергә киләсең. Ягъни һавадан төшәсең шушы дөньяга. Һәм менә кире күтәрелер өчен күпме көч түгәргә кирәк. Ансы инде синдән тора. Көч түгәргә кирәк була. Һәр роль сайын, һәр рольгә тукта кабатланмыйм әле дип тырышасың бит инде. Тукта Сәрвәрем Офелияга ошамасын, Офелиям Сәрвәргә ошамасын, тукта Чулпаным Мәдинәгә ошамасын дип тырышасың. Мондый вакытта әлбәттә режиссерның ярдәме бик зур, коллегаларыңның ярдәме зур. Мин дә Артемнан сорыйм, бу менә теге образга ошамаганмысың, менә буңа ошаган була бугай. Ул да мин аңа нидер замечаниялар ясасам, тәнкыйть сүзләр әйтсәм, ул да тыныч кына кабул итә, Аллага шөкер. Әле кичә генә әйтә. Аба, син акыллы хатын инде минем. Мин акылсыз хатыннар минем бөтенләй ачуымны китерә икән ди. Ниндидер бер ситуация булганда инде анда каядыр, анысын сөйләп тормыйм. Юк. Сары хатыннар белән ничек яшиләр микән ди. Ул акыллы хатын белән яшәү нәрсә икән беләм. Но акылсыз хатын белән ужас бит бу, ужас ди инде. Шуңа күрә әлбәттә күп укырга кирәк, күп актарынырга кирәк, күп казынырга кирәк, күп белергә кирәк, кызыксынучан, күзәтүчән булырга кирәк. Менә үзең әйтәсең бит, тамаша залында утырганда мин кешенең реакциясын күзәтәм дисең. Димәк, ул синдә дә профессиональ бер күзәтүчәнлек бар, журналист буларак. Бездә дә ул нәкъ шулай ук. Беренче курстан ук өйрәтәләр. Автобуста барасың, күзәтәсең. Син үзеңә багаж нитәсең, туплыйсың. Әбиләрне күзәтәсең. Аха, әбиләрнең тәртибе, үз-үзен тотышы белән шулай була. Аха. Бабайларны күзәтәсең. Анда мәсәлән, кап-кара киемнән розовый, анда алсу чәчле бер кыз киреп баса, о, нинди кызык персонаж. Аны күзәтәсең, ничек тота ул үзен, ничек сөйләшә, телефонына ничек карый, шәерен ничек шәйни, һәм башкасы. Менә шуларны күзәтә, син багажыңны тулыландырасың, һәм берәр роль өстендә эшләгәндә, син шул багажыңнан тартып чыгарасың да, һәм үзеңнең персонажыңны шуның белән байтасың. Шулай итеп синең образың төрле краскалар белән, төрле төсләр белән уйный башлый. Ул һәрбер төсне сиңа режиссер аңлатып мәтәшми, ул сиңа бер юнәлеш бирә, бурыч куя синең алда. Ә син ул бурычны ничек итеп тормышка ашырасың? Әлеге образыңа нинди төсләр кушасың? Ансы инде синнән һәм синең тәҗрибәңнән һәм синең менә шушы аркаңдагы букчаңнан тора. Шуңа күрә күзәтергә, өйрәнергә, укырга, гел өйрәнергә, укырга, камилләшергә кирәк. Камиллекнең шиге юк. Рәхмәт. Шул кадәр күп мәгълүмат, шул кадәр күп кирәкле, файдалы шундый фикерләр яңгырады бүген. Инде бөтенесен дә тыңлаганнардыр, ишеткәннәрдер дигән өметтә калабыз һәм тагын бер тапкыр сезгә бик зур рәхмәтне әйтәбез. Бик зур рәхмәт Илүзә, үзеңә, Ялкынга бик зур рәхмәт. Инде YouTube'тагы каналны да, безнең подкастларны да, безнең дим инде хәзер подкастларны да карап барсыннар иде. Иң мөһиме файдалы булсын. Шушы сөйләшүдән соң кемдер үзенә берәр файдалы мәгълүмат алган булса, мин бәхетле, димәк, юкка түгелдер. Алыштыргысыз Резидә Сәләховага әлбәттә инде тагын бер тапкыр рәхмәтләр һәм тагын зур рәхмәт әйтәбез без инде Китап радиосына. Алар безгә менә шу зур матур студияны бирделәр, тапшырдылар. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм рәхмәт нәкъ менә сезгә, кадерле тамашачыларыбыз дип эндәшәбез. Караганыгыз өчен, комментарийлар, лайклар калдырганыгыз өчен. Барыгызга да алыштыргысыз дидең бит әле, әйме? Шуны гына әйтим әле. Беләсеңме, алыштыргысыз кешеләр юк икән. Ләкин кабатланмас кешеләр бар.
Моны мин декретка киткәч аңладым. Мин декретка киттем һәм мин киткәннән театр эшеннән туктамады бит. Театр дәвам итә. Чөнки минем урыныма башка кешеләр керде. Димәк, алыштыргысыз кешеләр юк дигән сүз. Ләкин кабатланмас кешеләр бар. Шуңа күрә, тамашачылар, сез барыгыз да, һәрберегез кабатланмас зат һәм шуны онытмагыз. Ялкыннан аерылмагыз. Исән сау. Пока-пока.